Жырларда яздырабыз, концертларыбызда бик күп хәзер сезон башланды. Менә хәзер шу олы проектка әзерләнәбез кабатлау дип атала инде ул. Җырчылар бер-беребезнең җырларын җырлыйбыз. Шуңа күрә тик утырмыйбыз инде. Чабабыз да чабабыз. Минемчә иң кызыклы проект дип уйлыйм. Чөнки бер караганда барыбер бит инде бер төрле концертларга гына йөрү тора, бер төрле чыгып җырлауна. Әмма монда ничектер бүтән кешенең җырын җырлау минем өчен күңелле һәм күптән җырлап карыйсы килгән инде дөресен генә әйткәндә. Бигрәк Бәшир апаның җырлавын балачактан ук бик нык яратам. Аның җырларын ничектер тыңлап үстем. Нишләптер менә ошый дигән тавышы, аның җырлавы, манералары. Шуңа күрә мин аның белән җырлавыма бик шатландым. Яңалыкларынан иң кайнарларын да белдегез инде. Яңа проектта катнашырга җыенабыз. Бер-беребезнең җырын җырлап. Аннан соң инде бүгенге көндә мин иҗат тормышында менә яңа күлмәкләр тиктер, яңа костюмнар өстендә эшлим. Аннан соң яңа җырлар, яңа аранжировкалар, репертуарны үзгәртәм бераз. Менә мин гадәттә күбрәк җәй көне эшләп әзерләп куядыр идем бүтән җырларны. Клиплар төшереп, быел ничектер алай туры килмәде, башка эшләр белән шөгыльләндем, шуңа күрә менә көздән тотындым инде. Яңа репертуар, яңа җырлар белән. Әйтәләр, бүтән милләт яшәсен өчен аның дине булырга тиеш, теле булырга тиеш, сәнгате булырга тиеш бит инде. Менә безнең татар артистлары нәкъ шуның белән шөгыльләнәләр инде. Бу аларның күренә сәнгатьтә менә үзләренең сәнгатьләре аша алар татар халык җырларын, безнең инде онытылып барган күңел түрендә калган ничектер күңел нуры бүгенгә хәтле күчеп килгән чын халык җырына әйләнгән ретро җырлар дибез. Шундый җырларны алар менә үзләренчә җырлап, үзләреннән яңа төрле опера ниндидер яңа аһәңнәр кушып, үзләренчә үзләренең мөмкинлекләр белән, үзләренең тавышлары белән менә шушы бүгенге көн тамашачысына һәм киләсе буын тамашачы һәм менә үсеп килә торган балаларга шуны илтеп җиткерергә тиешләр. Алар шуның өчен эзләнәләр. Иске җыр, мин шәхсән үзем иске җырларны эзлим, беркемдә җырланган, күптән җырланган, онытылган халык җырлары. Яисә бик күптән җырланып куелган ретро җырларны алып чыганда үземчә яңа аранжировкалар ясатып, үземчә җырлап, менә шушы аны алып җиткерә.